Чираттагы кытлау сәләмебез Иске Кулатка районы Кирюшкино авылына оча. Бүген үзенең матур 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Альбикова Рәйсә Абдулловна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Әбдрәшит, улы Рафик, килене Диана, оныгы Самирчик, кызы Эльмира, кияве Максим, кодасы Рафаэль котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш тәгәрмәче әкренләп, гомер сукмагы буйлап тәгәри дә, туктаусыз тәгәри. Инде сизелмичә газизыбыз 55 яшьлек юбилейлы туган көнен җитте. Бу еллар сиңа тоелырлык булмагандыр. Чөнки билгеле бер төсле генә түгел, кайгылы да, шатлыклы да мизгелләре күп булды бу язмышның. Әнкәебез мәхәббәтен еракта түгел үз авылында таба. Олы мәхәббәт хисе белән янып, әткәебез белән күркәм уяларын коралар. Хак Тәгалә бүләге булып, бер-бер артлы тормышларын бизәп без, уллары һәм кызлары дөньяга аваз салганбыз. Әниебез яшьли үк бер эштән дә курыкмыйча, бар гомерен авыр хезмәттә укытучы булуга багышлый. Үзенең төпле карашы, игътибарлы һәм мәрхәмәтле булуы белән, эшен намуслы башкаруы белән бар хезмәттәшләренең һәм авылдашларының да хөрмәтен казана ала. Шуңа да бер урында дистәләгән еллар эшләп, күп тапкыр рәхмәт хатлары, почет грамоталарына лайык булды. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар, һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза. Без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөючән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү оят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным һәм мин яратам сине моның өчен. Бергә тормыш сукмагы буйлап атлап килү дәверендә һәр иртәне мин бәхетле булып каршылыйм. Газиз әнкәебез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алгы көннәрдә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Без сине бик яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмен хатыным Газиз әнкәй. Шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелкәй. Күзләреңнән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмеңдә моңсулыкка әйдә җаным тулмыйк. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Кадерле әнкәй, без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәмең белән кабат котлыйбыз. Озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Без сине яратабыз, яратырбыз һәм яратачакбыз. Бер кайчан да тимә сагыш җиле әниебезнең нурлы йөзенә. Безнең өчен яши бит ул җирдә. Кыен алса, ала үзенә. Шал чәчләрең бигрәк күркәм, күзләреңдә горур сабырлык, ягымлы сүз, тыйнак акыл, барысы да үрнәк алырлык. Һәр бер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Кадерле Рәйсә Абдулловна, туган көнегез белән сезне. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагы да ямьләндерсен. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күк
Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле, гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.